2022 елның бірінші яртыйлығында Татарстанның бірләштірілген бюджетына 230 миллиард ярым сум акча кергән. Киремнәрне җыю буенча еллык план 61,4%-ка үтәлгән. Бу хакта хөкүмәт йортында узган республика киңәшмәсендә хәбәр иттеләр. Анда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия Дәүләт Думасының икътисади сәясәт комитеты рәисе Максим Топилин катнашты. Хәзер предприятиеләр моңарчы күрелмәгән санкция басымы кичерә. Икътисадны үзгәртеп кору, импортны үшін яңа җитештерүне оештыру бара. Шуңа да карамастан, халык алдындагы барлык социаль йөкләмәләр үтәлергә тиеш. Ил күләм проектларга гына да 32 миллиард ярым сум акча юнәлдерелә. Шуларның 10 миллиард сумы республика бюджетыннан. Өстенлек финанс дисциплинасына һәм резервлар белән эшләүгә юнәлдерелә. Салым бурычлары бетерелергә тиеш. Беренче яртыеллык нәтиҗәләре буенча ул якынча 12 миллиард сумга җиткән. Бурычлар белән эшне көчәйтергә кирәк дип билгеләп үтте Рөстәм Миңнеханов.